الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Бөтен галәмнәрне, бөтен дөньяларны юктан бар итүче Аллаһ субханаһу ва тааля хәмд сәнәбез булсын. Ике дөньяга рәхмә булу җәмеш пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлламгә күңел түрләрдән чыккан салават шәрифләребез ирешсен. Һәм бу изге җомга көннәрендә җомга намазларына җыелган барча дин кардәшләребезгә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтләре булсын. Җәмәгать инде менә вакыт узып бара. Безнең инде кичә э, кич белән Раҗәп ае башланды. Бүген Раҗәп аеның беренче көне. Һәм инде шулай Раҗәп аен башлангач, мусульманнар арасында э, шундый бер тавыш күтәрелә, сүзләр кайный башлый, фикерләр кайный башлый. Шул инде мусульман группаларында төрле-төрле хәбәрләр җибәрәләр. Кемдер әйтә, бу инде шундый бер э, изге ай, Раҗәп ае дип, шунда ук җибәреп куялар. Бу изге ай түгел, бу гади бер ай, аны зурларга ярамый дип. Инде менә шундый каршылыклар килеп чыга. Инде ел саен аның турында җәмәгать әйтәм, тагын бер тапкыр искә төшерәм, һәрбер нәрсәдә урталык булырга тиеш. Менә динебез безне урталыкка чакыра һәм менә төрле чикләргә китергә ярамый. Бер яктан инде ярамый бу айны бик күпкә зурга күтәрергә. Кемдер әйтә, менә Раҗаб ае шундый изге ай, тырыша ул ай өчен, монда төрле-төрле мәҗлесләр оештыра, кешеләрне чакыра, садакалар тарата. Аннары Рамазан ае килеп җиткәч, шул кешеләр уразаны тотмыйлар. Әйтәләр, менә ул аның хәтле мөһим түгел. Менә Раҗаб аен шундый зур иттереп күрәләр, ә Рамазан ае инде аңа игътибарсыз э, игътибарсызлык күрсәтәләр. Андый күренешләр бар. Икенче яктан җәмәгать бөтенләй бу ай изге ай түгел дип тә әйтеп булмый. Чөнки иң әзе инде Аллаһ Тәгалә аны харам айлардан кылды. Менә безнең 12 ай бар, Елда, шул елда өч, э, өч ай бергә басып тора, харам айлары, һәм дүртенче ай, Раҗаб ае аерым басып тора. Аның теге ул э, бер-берсенә бәйләнмәгән, шул Раҗаб ае Аллаһ Тәгалә юкка гына харам дип кылмаган. Харам ае дигән мәгънәдә бу айда аеруча, әгәр дә кеше гөнаһлар эшләсә, аеруча бу э, гөнаһлар өчен Аллаһ Тәгалә сораячак кешедән. Элек бу э, вакытларда теге сугышлар туктаталар иде, шул каршылыкны, каршылыкларны туктаталар иде. Менә шундый бер каршылык булса, аларны туктаталар иде, менә бу айны хөрмәтләп. Раҗәп аен хөрмәтләп, хөрмәт ае дип, харам ае дип атала шуңа күрә ул ай. Инде аңар кушылып, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмдә хәбәрләре бар, хәдисләре бар, кайчан ул Раҗәп ае турында аем хәбәрләр итә. Ураза турында, теге э, Рамазанга әзерләнү турында, шулай ук теге э, кешеләр Шаваль белән Рамазанны игътибарга алып, Раҗабны игътибарсыз калдыру дигән сүзләр дә бар. Пәйгамбәребез ул сүзләрне әйткән. Әйе, кемдер әйтә, ул теге загыйф сүзләр, анда теге шикле риваятлар дип, ләкин ничек булса да ул риваятлар бар. Һәм инде фадаилул әгъмәл, шул гамәлнең фазыйләтләрендә без аларны куллана алабыз. Һәм менә шул фазыйләтле ай дип, без инде Раҗәп аен шулай ук э, кабул итәбез. Шуңа күрә менә бу мәсьәләдә уртада калырга кирәк, җәмәгать. Шулай ук бу айда Раҗәп аенда безнең Рагаиб кичәсе, менә кичә ул булды, Рагаиб кичәсе дип алабыз. Әйтәбез, ул инде нәрсә? Ул безнең пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең әтисе белән әнисе никахлашкан көне. Әтисе Абдулла, әнисе Әминә. Инде без әйтәбез, әлбәттә, бу дини бәйрәм түгел, ләкин җәмәгать ул безгә бер истәлекле бер вакыйга. Бер дәрес ала торган э, шул э, бер вакыйга шулай булып тора инде. Безнең өчен. Ни кайсы яктан? Шул никах ягыннан җәмәгать. Менә бүгенге көндә бәлки ул көннең әһәмияте тагын да зурая. Бәлки менә шул айны кулланып, менә шул Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейһи вәсәлләм тарихында булган нәрсәләрне искә алып, кешеләргә бер шул никахларның әһәмиятен аңлатырга кирәк. Чөнки бүгенге көндә җәмәгать, менә без хәзер тәҗрибә белән күреп барабыз, менә яшьләр никахка киләләр, шундый буын үсеп бара, никахка киләләр, инде күп вакытта хатын-кыз инде йөкле хәлдә. Инде балага узгач, туктале, әйдә никах укытыйк әле ди. Яки инде сөйләшеп китәсең никахка әзерләгәндә, күпме яшисез инде бергә дип сорап китәсең, башта бергә яшисез, әйе, бергә яшибез инде диләр. Күпме? Бер ел, ике ел, өч ел яшиләр бергә. Берничә көн элек 9 ел яшиләр инде бергә. Әле никах укылмаган. Шунда әле булар яра яшьләр дип әйтәсең. Булар яшьләр теге белмичә, аңламыйча калган. Ләкин әти-әниләре дә шунда утыралар. Әти-әниләрдән сорыйсың, нишләп болай балаларыгыз инде 3 ел, ничә ел бергә яшиләр, әле никах укылмаган. Ну, яшьләр бит әле, яшәп карасыннар башта. Менә шундый фикер. Әле никах кирәкми. Элек теге никах өчен штрафлар салалар иде кешеләргә. Выговорлар эштә ясыйлар иде, белсәләр иде. Шулай булгач та никахларны укыталар иде. Качып булса да, ничек булса да, барыбер никахны укыталар иде. Бүгенге көндә мәчетләр ачык. Әллә нинди никах заллары бар, кафелар бар, әллә нинди мөмкинчелекләр бар. Кешеләр бүгенге көнне әйтәләр, яшәп карасыннар башта. Ләкин яшәп кара дигән сүз нинди мәгънәдә, җәмәгать? Зина мәгънәсе. Зина бу. Зина тормышы. Зинада яшиләр. Аннары аптырап йөриләр, нишләп микән безнең балабызга күз тия хаман. Зинадан балага узганнар да, аннары балага нишләп күз тия микән хаман, төннәр белән тыныч йокламый. Без ни өчен микән хаман талашып яшибез микән, ир белән хатын, шундый сораулар белән киләләр. Никахлары юк. Шул менә зина гөнаһы әкрен-әкрен генә тормышка тәэсир итә башлый. Һәм Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Ва ла тақрабу зина. Зина эшенә якынаймагыз да ди. Бүтән эшләрне эшләмәгез дип әйтсә Аллаһ Тәгалә, эшләмәгез дип ул эшләрне. Зинаны якынаймагыз ди. Эшләмәгез генә түгел, хәтта ул турында уйламагыз да, якынаймагыз да, бернинди бәйләнеш булмасын сезнең зина белән тормышыгызда. Ә без бүгенге көндә шул никахның әһәмиятен, мәгънәсен аңламыйча, белмичә, халык бүгенге көндә рәхәтләнеп зинага чумып яши. Һәм әйтә, бу гади эш. Әле ярар бер хәл кеше әйтә, бу гөнаһ эш. Мин инде таныйм аны, ну шулай менә килеп чыкты инде тормышта. Ул бер хәл. Элек менә берничә ел, берничә вакыт элек килгәндә кешеләргә шулай әйткәч, әйе, дөрес хәзрәт әйтәсез дип әйтәләр иде. Менә гөнаһ эшләдек инде, шулай саңа калдык инде. Аллаһ Тәгалә гафу итсен инде безне дип, шулай үкенеп утыралар иде. Ахыргы вакытларда киләләр яшьләр, әйтеп карыйсың да, бернинди тәэсир юк. Юк, бу нормальный эш диләр. Без без гади тормыш бу. Әйтәм бит, үзләре түгел әле, әти-әниләр дә шуны әйтә башладылар. Нәрсәсе бар инде? Яшәп карасыннар, бәлки бер-берсенә туры килмәсләр. Туры килмәсә дә аерылар аннары. Никах булмый, бернинди проблем булмый. Менә шундый нәрсә җәмәгать китте безнең бүгенге көндә. Шуңа күрә менә бу Рәгаиб кичәсе дигән сүз без инде менә шул көннәрне менә пәйгамбәребезнең әти-әнисе шундый тормыш белән яшәгәннәр, шундый никах укыганнар. Никах укыгач менә пәйгамбәребез Мухаммад туды дип саллаллаһу алейһи вәсәлләм дип, менә шулай гыйбрәтләнеп балаларыбызны кечкенәдән үк ул фикергә өйрәтергә кирәк. Башта бала яши-яши, үстерәбез, укытабыз, институтка килә, аннары өйгә килеп төшәләр дә, без балага уздык. Шунда аннары гына чаба башлыйлар. Эй, никах кирәк бит, туктале. Моңа хәтле никах турында бәлки бер сүз дә әйтмәгәннәр әти э, шул балаларына. Үскәндә, үстергәндә. Аннары инде эш эшләнгәч, ә никах кирәк бит. Бергәләшеп мәчеткә чабып киләләр. Әле яшьләргә бик кирәкми дә, шул әти-әнисе анда, әби-бабасы күбрәк чаба. Яшьләргә аермасы юк. Әллә бар никах, әллә юк никах. Укымасаң да алар риза. Ни өчен андый алар, аларның карашы? Чөнки без үзебез шулай аларга аңлатмадык. Безнең гаебебез. Мин бер дә бу шулай яшьләр килеп төшкәч мәчеткә, аларны бер дә гаепләмим. Мин шул олы яшьләрдәге шул буынны гаеплим. Нишләп аңлатмадыгыз, әйтмәдегез? Менә шул ягы бар, җәмәгать. Аннары тагын бер гыйбрәт монда бар безнең өчен, җәмәгать. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм туганча кадәр э, аның әтисе вафат булды. Абдулла әтисе вафат булды. Шул э, Әминә, аның әнисе 5 айлык йөкле булганда, әтисе авырып вафат булды һәм инде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм ятим калды. Менә монда гыйбрәт нәрсәдә? Абдулланың әтисе Мухаммад пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейһи вәсәлләм бабасы Абдул Мутталиб нәрсә диде? Бу баланы үстерәбез. Үзенә алды тәрбиягә. Менә ул да безнең өчен гыйбрәт җәмәгать, нәселне саклау, балаларны үстерү. Чөнки бүгенге көндә шундый хәл килеп чыкса, күп кенә вакытта нәрсә диләр? Әти кеше вафат булса, син бар чыгып кит. Син безнең нәселдән түгел. Синең балаң да безгә кирәкми, килен дә безгә кирәкми. Бар теләсә ничек яшә. Бар әтиң-әниң янына кайт, бар үзең тормышыңны кара, бар эшкә урнаш. Бу синең проблема, синең балаң синең проблема. Безнең бу проблема түгел. Шундый караш. Әле э, вафат булса, әле вафат булса түгел, әле аерылса да шулай. Аерылса да шулай тормыш килеп чыга. Бу безнең бала түгел, бу син безгә кирәкмисең, син бездән аерым. Әтиләренә дә шул баланың әтисенә дә бала кирәкми, шул әтисенең әти-әнисенә дә, шул баланың әти-бабасына да бу бала кирәкми. Бер дә игътибар итмиләр, бер дә кайгырмыйлар. Инде берничә тапкыр бу мәсьәлә белән мәчеткә шулай килделәр. Менә мирас мәсьәләсе дип, шулай әтисе вафат булды, балага мирас өлешен дә чыгармыйлар. Әтисе вафат булганнан соң. Все, бу әтисе вафат булды, бу безнең бала түгел. Квартирада өлеше юк, нәрсәсе өлеше дә юк, бер нәрсә өлеше юк бу баланың. Менә алай булырга тиеш түгел җәмәгать. Башта пәйгамбәребезне саллаллаһу алейһи вәсәлләм бабасы карады 8 яшькә хәтле. Аннары 8 яшьтә вафат булгач, аның абыйсы Абу Талиб аны алды. 8 яшьтән абыйсы үстерде. Бер дә андый сүз булмады. Бу безнең бала түгел, бу безнең нәселдән түгел. Аның әтисе Абдулла вафат булды, аны күрмичә дә калды. Бу бала безгә кирәкми. Андый сүз булмады. Юк, бу безнең нәселдән, әтисе безнең нәселдән, без бу баланы үстерәбез, карыйбыз. Шулай пәйгамбәребезне саллаллаһу алейһи вәсәлләмне хәтта 53 яшькә хәтле аның абыйсы Абу Талиб саклап торды. Дошманнардан, шул зыяннардан. Менә ул нәрсә җәмәгать безгә дә бер зур дәрес булырга тиеш. Без дә шулай тормышны алып барабыз, безнең дә төрле хәлләр килеп чыга тормышта. Инде шундый нәрсә килеп чыкса, инде балаларны җәмәгать шулай хөрмәт итеп, гадел иттереп үстерергә кирәк. Безнең нәселдән дип, безнең бу э, шул бигрәк тә малай ягыннан э, туганнары баланы карарга тиешләр җәмәгать. Там бер гыйбрәт бу мисалда җәмәгать безгә әтисе вафат булды бит инде Абдулла. Хәзер бабасы Абдул Муталлиб э, оныгы тугач исем сайлады. Нинди исем сайлады? Мухаммад. Инде ул вакытта бик таралмаган исем иде. Бигрәк тә бөтенләй юк дип әйтерлек ул исем иде. Бер гаҗәп исем иде ул. Гарәп халкында һәм пәйгамбәребез шул Мухаммад исемен сайлады. Макталган дигән тәрҗемә ителә. Һәм бу да менә безнең өчен бер гыйбрәт җәмәгать, менә шул балага исем кушу мәсьәләсе. Шулай ук менә тормыш бара, буыннар инде э, алмашынып тора, хәзер яңа буын үсеп бара. Алар инде менә киләләр төрле-төрле исемнәр белән. Бөтенләй теге диннән ерак булган исемнәр белән. Ралина, Эвелина, Элина, Айлина, Камилла, Камилә дә түгел, Камилла дип әйтәләр. Мен әйтәм, Камилә бит инде. Юк, Камилә түгел, Камилла. Татарчасы Камилә булсын. Ну, язганда бит Камилла дип язып тора. Татарчасы бит Камилә дип язылырга тиеш. Ахырында я бит хәрефе булырга тиеш. Юк, Камилла. Ә болай Камилә татарчасы булсын. Аннары берничә вакыттан соң киләләр яңадан бу баланы өшкертергә. Искә төшә дә, аңар инде балага 5 яшь. Ничек исеме? Камилла исеме. Берсе дә әйтми Камилә исеме. Камилла, менә Камилланы китердек, өшкертегез Камилланы. Коръән укып җибәрегез. Шулай кала ул. Менә ул шулай безнең җәмәгать шул нәрсәгә карау. Без әйтәбез, нәрсәсе бар инде, ярар инде, бу бит инде модный исемнәр. Бу инде теге Камилә, Хәсән, Әхмәт, бу инде прошлый век. Үткән заман исемнәре, иске исемнәр. Мондый исемнәр хәзер беркем белми инде, бирми инде. Менә Илина, Ивелина, Ранель, Радель, Богдан килгәннәре бар, Радмир. Менә шундый исемнәр бар хәзер популярный булырга. Аннары әйтәсең, бу безнең халык исем, ислам дини исемнәре түгел. Юк инде менә бит җырчы шундый бар. Шундый җырчы татар җырчысы, җырчысы бар э, шундый. Шундый мисаллар китерәләр. Менә татарча матур җырлый бит инде, шундый исеме бар бит инде. Ну бардыр татарларда бөтен исемнәр хәзер бар. Эзләп карасаң, анда япон исемнәре дә, китай исемнәре дә бөтенесе чыга. Эзләп карасаң, татарлар арасында. Җырчысы да бар, язучысы да бар, галиме дә бар, нинди анда э, революция исемнәре, нинди генә исемнәр юк. Ләкин ул безгә бер дәлил түгел. Без инде шул исемнәрне сайлап, Дөрес сайларга тиеш җәмәгать. Ни өчен әйтәм? Чөнки менә аннары шулай ук тәҗрибә белән карыйсың бит инде. Аннары ул башта балага исем кушалар, аннары никахка киләләр, аннары никахтан соң яңадан баланы китерә анда э, исем куштырырга. Менә шундый исем кушкач, диннән ерак булган исемне, без шуны белән нәселне кисәбез. Ничек кисәбез җәмәгать? Аннары икенче менә башта Камилла килә, малай туа Роберт исемен бирә, Роберт булсын. Теге шундый. Аннары Робертның туган баласы инде анда э, хатыны килеп чыга бүтән милләт кешесе һәм инде Роберт инде баласын китерә анда бер э, шундый Даниэль анда шундый э, әллә нинди шундый исем уйлап чыгаралар. Һәм инде ахырдан инде анда э, китәләр инде Иваннар, э, Пашалар, Василар, шулай китә инде ул. Һәм мин шундый нәрсәне э, э, мисалларны күргәнем бар. Чөнки киләләр онык белән, оныкның исеме менә әйтәм бит шундый бер э, киленнәре безнең милләт түгел, исемнәре шундый теге урыска Алина анда, Эвелина. Хәзер бу егетне сорыйм, синең исемең ничек, Роберт? Хәзер Робертның әти, әтисе бар монда. Әтисенең исеме ничек? Рафаэль. Роберт Рафаэлевич килде, хәзер бу Роберт Рафаэлевичның баласы Элина Робертовна. Эвелина Робертовна кем монда? Һәм әйтәм, туктале, Рафаэль абыйдан сорыйм әле, әйтәм, синең әтинең исеме ничек? Менә Рафаэльнең әтинең исеме анда инде теге э, Абдулвалиме, шулай Абдулкадирмы исеме әле э, туры килә. Менә шуннан китте. Хәзер бу Эвелинаның, әле Эвелина килеп җитмәде, әле Эвелина кечкенә. Бәлки әле Эвелина да күрербез әле. Менә Эвелина килгәч, аның инде белмим кем баласы булыр ул Эвелинаның. Каян килеп чыга менә шуннан Рафаэль, Роберт, аннары Эвелина и киттек дальше. Менә шуннан килеп чыга. Менә ул безгә гыйбрәт җәмәгать. Безгә менә шул пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әле туганча кадәр Аллаһ Тәгалә безгә гыйбрәтләр күрсәтеп куйды. Дәресләр биреп куйды. Менә игътибар итегез дип. Менә шул дәресләрне искә алып, без инде менә бу көннәрне искә төшерәбез. Раиб кичәсе дип әйтәбез. Һәм инде менә ул безгә бер гыйбрәтле, бер шундый җәмәгать э, файдалы бер дәресләр булырга тиеш. Һәм инде без шул нәрсәләрне игътибар итеп, инде тормышыбызга да кертергә кирәк. Менә шундый күренешләр инде көннән-көн күбәеп бара. Безгә ничек булса да менә ул нәрсәне туктатырга кирәк, тырышырга. Инде безнең якыннарыбыз арасында, оныкларыбыз, балаларыбыз арасында менә бу теге хәбәрләр кечкенәдән үк алар аны күреп белеп торсыннар, ишетеп торсыннар. Аннары гына үскәч кенә, инде башка суккач кына түгел, ә инде кечкенәдән үк никах мәсьәләсе, үзебезнең милләт кешесе мәсьәләсе, шулай әкрен генә йомшак белән, йомшаклык белән сөйләшеп, аңлатып, инде эшли алсак, ул вакытта уңышлы була. Инде башка суккач, балага узгач, килен анда, кияү табылгач, инде анда әллә күпме кычкырсаң да, инде соң була инде. Әллә кыйнасаң да, кычкырсаң да файдасы булмый инде анда, булды инде, эш эшләнде инде монда. Әле менә ул эш эшләнгәнчә кадәр, кечкенәдән үк менә ул нәрсәләрне инде карарга кирәк һәм тәрбия якларын онытмаска кирәк. Баракаллаху лана ва лакум фил Кур'ан азим нафана ва iyyakum бил аяти ва зикрил хаким иннаху хуа джавадул карим ва самиу дуа. Җәмәгать, бер мәгълүмат, инде безнең менә э, шулай Украина якларында шундый авыр хәлләр дәвам итә. Безнең Яшел Үзәннән дә инде китүче егетләр шактый. Безнең мәчеттән дә китүче егетләр бар. Э, безнең менә монда э, мәчеттә э, укып йөрүче апалар инде тырышалар, шулай ярдәмнәр җыеп җибәреп торалар. Ай саен безнең шәһәрдән китә инде анда машина ул якларга. Безнең шул шәһәр егетләренә күбесенчә инде тырышалар шул әйберләрне ирештерергә. Апалар инде җылы носкилар алып бирделәр, одеяллар алып бирделәр, шундый теге э, күчтәнәчләр алып бирделәр. Һәм менә бу көннәрдә шулай ук э, машинаны җыялар җибәрергә һәм хәбәр килде инде генераторларга акча җыялар һәм җыялар акча даруларга. Где-то бер 300 мең акча җыярга кирәк, 150 мең җыелды инде. Шуңа күрә кемнең өлешне кертәсе килсә, э, миннән телефонны ала аласыз, кайсы номерга акча җибәрергә, яки инде акча белән бирсәгез, инде шул акчаларны шулай ук аларга инде шул юлларга җибәрербез, Алла бирсә. Шундый игълан. Иннал хамдалиллахи нахмадуху ва настаинух. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا للقوم الكافرين وأقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم. سلم وأقم الصلاة. الله أكبر.